Безнең тормыш уйласаң, ак һәм кара кисешкән елларның юллары, һәрбер җанга ышансаң, йөрәгендә яшергән уй хисләрен тыңласаң, кайгырма. Кәефең шатлыгың, канатлы хыялың, тәнеңә көч-куәт бирер, табылыр бер чара, бер мәлгә булса да, бәхетне кулыңда тотып тоярсың бер көн. Гөлдә чәчәк атарсың бер көн, көндә якты булырсың бер көн, салмак җилләр булыр